Әссәламегаләйкем вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Фикер тапшыруы. Без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес һәм бер фикер, ә калганы тапшыру дәвамында билгеле булыр. Бүгенге тапшыруда катнашалар, дини фикерне тәкъдим итә, мөхтәрәм имам хәзрәтебез, мәркәзебезнең Рахматуллаһ мәчете имам-хатыйбы, телеканалыбызның якын дусты һәм тапшыруыбызның даими дини эксперты Рөстәм хәзрәт Ясәвиев. Әссәламегаләйкем вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вәгаләйкүм әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Дөньяви фикерне тәүге мәртәбә тәкъдим итә популяр җырчы, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Иркә. Хәерле көн, Иркә! Хәерле көн, исәнмесез. Без инде, хөрмәтле фикердәшләр, тапшыруыбызны гади генә сораудан башларга күнеккәнбез, кәефләрегез ничек, нинди хәл-әхвәлләрдә яшәп ятасыз? Иркә, рәхим итегез әле. Кәефләрем, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер, бик әйбәт. Бүген менә кояш чыкты. Кояшлы көн, елмаеп килдек. Монда килгәндә, әйе, һәрвакыттагыча әйбәт, бик әйбәт кәефләр. Борчылырлык әйберләр юк. Хозур ТВда кунакта ничек? Күңел хәле? Беренче тапкыр әз генә дулкынлану белән килдем. Әз генә түгел, алдыйм сезне, гафу итегез. Күп дулкынлану белән килдем, чөнки минем өчен бер, бер нидер бер яңалык. Әллә нинди өлкәләрдәге әллә нинди дәрәҗәле кешеләр белән аралашуга барырга да моның хәле курыкмадым. Хәзрәт белән менә шулай камера алдында әңгәмә корырга килгәндә, әлбәттә инде, башка төрле дулкынлану белән килдем бүген сезгә. Но сездә бик иң мөхиме студия бик матур итеп каршы алдылар. Җылылык, нур, рәхәтлек сизелә. Рәхмәт сезгә бик зур чакыруыгыз өчен. Рәхмәтегезгә рәхмәт. Хөрмәтле хәзрәтебез, үзегездә кәефләр ничек? Казый Шурайх аннан сораганда, Кәйфә асбахт? Безнең халыкта хәерле иртә, ничек йоклап тордың дигән сүз бар бит инде. Уяндым, ярты халык миңа ачулы дип әйтә торган булган. Казый бит инде. Судья, ягъни кемнеңдер файдасына хөкем итә, кемгәдер шул вакытта зыян килә бит. Зыян килә бит. Бөтен кешене тигезләп бетерә алмый бит инде казый. Ә, без инде казый түгел, шуңа күрә безгә ачулы кешеләр барыбер кимрәктер дип беләбез инде. Никах та укыйбыз, җеназа да укыйбыз. Халыкның кайгысы, шатлыгы безнең белән бергә инде, әлхәмдүлилләһ. Зур рәхмәт, хәзрәт, кабаттан тапшыруыбызга килгәнегез өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Ә без акрын гына тапшыруыбызның тәүге, беренче өлешенә, танышу өлешенә аяк басыйк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, танышу өлешендә кеше үзе белән үзе таныштырып утырмый, ә янәшә утырган фикердәшенең гомер буе башкарган эшчәнлегенә үз мөнәсәбәтен, ягъни фикерен белдереп китәргә тиеш. Хөрмәтле Иркә, сезгә инде хәзрәтебезнең дини эшчәнлегенә мөнәсәбәтегезне белдереп китәргә кирәк булачак, ә инде мөхтәрәм хәзрәтебезгә Иркә башкарган иҗатына матур бер фикерне формалаштырырга кирәк булачак. Иркә, рәхим итеп сездән башлыйк, бүгенге көндә җырчы кеше Иркәдә дингә мөнәсәбәт нинди? Дингә мөнәсәбәт безгә кечкенә вакыттан ук, әлбәттә, догалар өйрәнү әбидән килгән миңа. Мин бөтен догаларны әбием аша белеп килсәм, вак, теге кечкенәдән генә, кечкенә генә әйбердән башлан, ул инде ашалганнан соң, әби әйтмешли, әппәрәңне әйтеп торып китергә кирәк. Кечкенә вакыттан шулай өйрәттеләр. Аннан соң инде куркырга кирәк. Кешедән түгел, Ходайдан куркырга кирәк, Аллаһ Тәгаләдән куркырга кирәк дигән фикер. Һәм инде йокларга ятканда обязательно догаңны укыдыңмы дип, менә шул кечкенә генә өч-дүрт яшьтән башланган шундый әкрен-әкренә шундый тәрбия алып үскән бала булсак та, шәһәр җиренә килгәч, теге әз генә генә менә мондый өлкәдә эшли башлагач, бәлки әз генә генә тайпылган вакытлар да булгандыр. Бүгенгесе көндә миңа берничә айдан 40 тула, Аллага шөкер, без әкрен генә тормыш иптәшем, ирем дә, тормыш иптәшем дә намазда. Ул инде миңа өйләнгәндә, әйтеп үтсәм, теге Ходайга бик якын түгел ие, Аллаһ Тәгаләгә. Хәзер бүгенгесе көндә ул миңа, ул вакытта мин аңа нәрсәләрнедер өйрәткән булсам, өйләнешкәндә, шулай кирәк, болай кирәк дип, бүгенгесе көндә тормыш иптәшем үзе мине күбрәк ул өлкәдә өйрәтә. Без әкрен-әкрен генә Әкрен булса да, ныклы адымнар белән дөрес яшәргә өйрәнеп, Аллаһ Тәгаләгә якынайганыбызны сизәбез. Сәхнәгә чыгып, җырлар алдыннан да догасыз сәхнәгә аяк атламыйбыз. Менә шулай иттереп, әкрен-әкрен генә без бу өлкәдә дингә, әлбәттә инде, фикерем уңай, балаларымның, кызларымның, өч кызымның да. Куркулары теге ни, мин моннан куркам, менә болай әйттеләр дигән әйберләргә дә һәрвакыт кемнән нәрсәдән куркырга кирәк, Аллаһ Тәгаләдән дип, кечкенәдән үк теге ни, менә шундый фикер белән аларны үстерәбез. Шуңа күрә проблемалардан куркырга кирәк түгел, ниндидер кешеләрдән, угрозалардан дип әйтим әле, куркырга кирәк начар уйларыңнан, фикерләреңнән, менә Ходай нәрсә дип әйтер, Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтер дип дигән әйбердән куркырга кирәк дип өйрәтәбез инде. Шулай иттереп, дингә, әлбәттә, фикерем, фикеребез уңай. Рәхмәт дөнья фикеренә белдергән фикере өчен, хөрмәтле хәзрәтебез. Җыр сәнгатенә, музыкага мөнәсәбәтегез нинди? Янәшәдә җырчы Иркә. Безгә инде концертка, фестиваль, мәдәният чараларына йөрмәгәч, катнашмагач, билгеле, турыдан-туры бәя бирү бераз җайсызрак инде, чөнки Әйе шул, әйе шул. бу өлкәдә безнең мәгълүматыбыз кимрәктер, ләкин соңгы елларда күрәбез, күп кенә мәдәният, әдәбият тармагында, сәнгать өлкәсендә булган шәхесләрнең гамәлләре, кемдер хаҗга бара, мәсәлән, кемдер намазга баса, кемдер хиҗап кия, кемдер мәчеткә, мәдрәсәгә укырга йөри башлый, кемдер Коръән укырга өйрәнә. Күрәбез, димәк, һәм кемдер хәйрия эшләрендә катнаша бит, мохтаҗларга, мескеннәргә ярдәм итә. Кайсы гына һөнәр иясе булса да, без инде мөселман кешесе, безнең татар баласы дип күрәбез дә һәм аңа билгеле тирән хөрмәтебезне белгертәбез. Әгәр дә дин юлында нидер адым атланган икән, нидер изгелек кылынган икән, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен нәрсәдер эшләнгән икән, билгеле, моны яхшы димичә нәрсә дип әйтәсең инде? Рәхмәт, хәзрәт, рәхмәт дини фикеребезгә белдергән фикере өчен. Танышып уздык, акрын гына тапшыруыбызның төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешенә аяк басабыз. Хөрмәтле фикердәшләр, бүгенге фикер тапшыруының темасы язмыш, ягъни тәкъдир. Шуңа беренче сорауны да гади генә, ләкин бик мөһим сораудан башлап җибәрәсем килә. Язмыш турында сөйләшәбез икән инде, хөрмәтле фикердәшләр, язмышка ышанасызмы? Иркә, рәхим итеп җавап бир әле. Язмышка ышанасыңмы дигән сорауга менә болай итеп җавап бирим. Ну, туганда ук безнең менә бөтен нәрсә язылган, бөтен нәрсә билгеле дип әйтер, маңгайга язылган дип әйтәләр бит инде, әйме? Шулай ук әбинең сүзләрен әйтеп торам хәзер. Шуны гына әйтәсем килә. Мин язмышымнан, менә язылганыннан беркайчан да нишләп миңа гына болай соң, нишләп мин бу авырлыкларны кичерәм соң дигән фикерләр булмады, чөнки мин канәгать булганына, авырлыклар килсә, мин аны сынау итеп кабул иттем һәрвакыт. Аларны беләм мин. Төрле ситуацияләр булды тормышымда. Менә иремнең тегендә китүе дә шулай бит. Ул инде хатын-кыз өчен, балалар өчен җиңел әйбер булмады. Тик без аны бик әнә шул дин аркасында без аны бик достойно, менә шыпырт кына, тыныч кына кабул иттек. Шуңа күрә ышанам дип әйтим инде, ышанам дип әйтим һәм инде язмышымнан зарланганым булмады, булмас та. Рәхмәт дөнья фикеренә, белдергән фикере өчен. Хөрмәтле хәзрәт, аңлашыла инде сез ышанучы кеше, тик шулай да язмышка ышанасызмы дигән дөньяви кешегә бирелгән сорауга сез ничек җавап бирер идегез? Без иман кәлимәләрен әйтәбез бит. Әмәнту билләһи вә мәләикәтиһи вә кутубиһи вә русулиһи вәл яумил ахири вәл кадри хайрихи вә шәррихи миналлаһи тәгалә. Ягъни иман китердем Аллаһ Тәгаләгә, Аның фәрештәләренә, Аның китапларына, Аның пәйгамбәрләренә, ахирәт көненә иман китердем. Һәм алтынчысы, тәкъдирнең яхшысы да, яманы да Аллаһтан булуына иман китердем дип әйтәбез. Менә шул иман нигезләреннән берсе инде бу, язмышка, тәкъдиргә ышану. Әйе, тәкъдир Аллаһ Тәгаләдән. Менә пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм өйдән чыккан вакытта укый торган доганы өйрәтә бит инде. Бисмиллаһ, тәвәккәлтү алаллаһ, ла хаула ва ла куввата илля биллаһ. Ягъни бисмиллаһ әйтәбез, Аллаһ исеме белән дибез бит инде. Тәвәккәлтү алаллаһ, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллек кылдым, тапшырдым. Ягъни мәсәлән, ла хаула ва ла куввата илля биллаһ. Ягъни һич нинди көч, куәт булмас, мәгәр Аллаһныкы гына булыр дип. Кулны күтәрсәк, төшерсәк, Аллаһның ярдәме белән генә күтәрә алабыз, төшерә алабыз. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә билгеләмәсә, Аллаһ Тәгалә теләмәсә, бер нәрсә эшли алмыйбыз, бернинди файда китерә алмыйбыз, бернинди изгелек эшли алмыйбыз, аякларыбызны атлый алмыйбыз, ризыгыбызны җыя алмыйбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә бит инде, Вә фис-сәмаи ризкукум вә ма туадун. Күкләрдә ди сезгә язылган ризык. Күкләрдә сезгә язылган ризык. Күп галимнәр моны аңлаттылар, күктән ява торган яңгырлар менә бу ризыкка сәбәп инде. Шуңа күрә яңгыр яуса, кар яуса, буран чыкса, без инде әби-бабаларыбыз шикелле үк шатланабыз, димәк. Алар кайгырмаганнар, буран булды, бик күп кар яуды әле, йөреп булмый дип, алар үртәлеп, кайгырып, борчылып йөрмәгәннәр. Киресенчә, карале, ризык ява бит. Карале, ризыгыбыз киң була икән, җыя торган ризыгыбыз иркен була икән дип, шатлана, сөенә торган булганнар икән. Шуңа күрә инде ризык Аллаһтан, ә инде сәбәпчеләр без үзебез, кәсеп итүләребез, әйтик, нәрсәдер эшләүләребез, тырышып, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм, өйләрегездән иртә белән Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллек кылып чыгып китегез, ди, кошлар ач карынга чыгып киткән шикелле, сез дә, ди, Аллаһка тапшырыгыз, дип әйтә. Димәк, Ризыкны Аллаһтан дип беләбез, язмышыбыз, тәкъдиребезгә ышанабыз. Җыясы ризыгыбыз, бәхетле булабыз яки бәхетсез булабыз, яши торган елларыбыз, көннәребез, алар бөтенесе ана карынында вакытында ук язылган икән инде безгә. Хәдисләрдә килә бит, адәм баласы үзенең анасының карынында булган вакытта, яралгы вакытта, дүрт айлык булган чорда килер икән фәрештә Аллаһының әмере белән һәм Аллаһының әмере белән бу сабыйга, бу балага итек җан өрелер һәм шул вакытта инде җыя торган ризыгы, яши торган гомере, бөтенесе тәкъдир кылып, кылынып куелыр икән. Ягъни язылып куелыр алдан. Шуңа күрә мотлак яши торган көннәребез, җыясы ризыгыбыз языла, ә инде кулларыбыз белән эшләп, башыбызны, зиһенебезне эшләтеп, укуыбыз, Чабуларыбыз, йөгерүләребез боларга бер сәбәп була икән, иншалла. Хәзрәт, менә шушыннан чыгып тагын бер сорау бирим. Имеш, ялгышмасам, пәйгамбәргә, элеккеге вакытта пәйгамбәребез әйткән дә, безнең язмышыбыз инде алдан язылып куелган була, бар гамәлләребез инде билгеле. Һәм бер кеше әйткән, ди, соң, пәйгамбәребез, ә нәрсәгә безгә алайса яшәп ятарга соң инде бу дөньяда? Бәлки мин ялгышамдыр, пәйгамбәр белән бәйле тарих түгелдер, ләкин ниндидер шундый тарих бар иде. Бу очракта кешегә ничек үзен көйләп бу дөньяда яшәргә? Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм, әгәр дә сорау бирсәк, дога кылганмы, дога кылмаганмы? Дога кылган. Башка пәйгамбәрләр дога кылганмы? Дога кылган. Нух галәйһиссәлам бөтен халыкны дингә, Аллаһ юлына чакырган, ләкин ничә йөз еллар дәвамында сиксәнләп кеше генә дингә килгән. Ахырда Нух галәйһиссәлам дога кылган, Әнни мәгълүбун фәнтасир. Я Раббым, мин җиңелдем, ярдәм ит. Әле су басу шунда ук булмаган, Аллаһның пәйгамбәре дога кылган. Аллаһның пәйгамбәре Аллаһтан ярдәм сораган. Ягъни әгәр дә без карасак, бөтен пәйгамбәрләр дә Аллаһ каршында дога кылганнар, бала сораганнар, шулай бит? Аллаһтан җиңү сораганнар, Аллаһтан ярдәм сораганнар. Ризыкларының киң булуын сораганнар. Шуңа күрә алар үрнәгендә без инде догалар кылабыз, без инде Аллаһ Тәгаләдән хәерлесен сорыйбыз, хәерлесен. Нинди генә бәла, нинди генә авыру сырхау булса да, халык телендә хәерле каза булсын дигән сүз бар. Хәерле каза булсын. Хәтта өйләр янып, димәк, каралты-кура көлгә әйләнгән вакытта әбиләребез Теге инфаркт белән егылмаган бит инде, алар әйткәндә хәерле каза булса нишләтәсең инде? Менә без тормышыбызда әгәр язылып куелган икән, шуны күрәчәгебез булып, моннан язмыштан узмыш юк дип, әбиләребез сабыр итә торган булган һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, мөэмин кешенең хәле бик гаҗәп ди. Ул ди, шатлык килсә шөкер итә, бу аңа хәерле. Кайгы килсә, хәсрәт килсә, ул сабыр итә һәм бу аңа хәерле, ди. Чыннан да, безнең бабайларыбыз, әбиләребез шул дога белән яшәгәннәр дә инде. Бик аңлашылды, рәхмәт, хәзрәт, төпле җавабыгыз өчен. Хөрмәтле Иркә, Үпкәләмә, үпкәләмә син усал язмышка дип җырланыла Үпкәләмә язмышка җырыгызда. Ә язмыш сынавын сез ничек үтәсез? Минем тамашачым, Мине телеэкраннардан күргән кешеләр, гомумән, минем образымны, минем тормышымны күзәтеп барган кешеләр соңгы 6-7 ел эчендә төрле вакыйгалар вакытында да минем э, сынауларга, авыр сынаулардан Бернинди гаугасыз, гайбәтсез, тыныч кына, сабыр чыгуым белән исләрендә калдым дисәм дә була. Алар аны бик яхшы беләләр, нинди ситуация турында сүз барганын да хәзер чамалый кеше. Ничек кенә җиңел бирелмәсен, каршы әйтми калу ул, ул бик зур көч. Аллаһ Тәгалә миңа шуның хәллек теге җиңел булмаган сынауларын бирде һәм шуларны үтеп чыгарга көчен бирде, сабырлыгын бирде. Һәм инде менә ничек шуннан соң, менә ул сабырлыкларны белән, шул авырлыкларны үтеп чыкканнан соң, Аллаһ Тәгалә миңа җиңеллеген бирде. Җырларымны күп кеше таный башлады тагын да. Финанс ягыннан да, Аллага шөкер, тормышыбыз яхшы якка үзгәрде. Әнә менә шуны әйтәсе килә, сабырлык дигән әйберне, сабыр булырга кирәк. Кечкенәдән теге шул ук әбигә кайтам тагын, ул миңа дин ягыннан менә теге авыр иттереп сөйләмидер ие. Атналар буена анарда торадыр идем. Әбием инде биш вакыт намазны укыдыр, ак әби дип теге ап-ак яулыктан киенүләре бүгенгесе көндәге кебек теге монда хәзергесе көндә бит инде башка төрле современный иттереп киенәләр. Ак яулыгын арттан бәйләп читекләрдән йөри торган әбием иде. Ак әби дип йөртәм әбиемне. Ул аларны сөйлидер миңа әкият сөйләгән кебек. Монда Коръәндә язылганнарны ул әкият форматында сөйләп, менә шулай сеңдергән минем баш миемә дип әйтим, күңелемә. Һәм инде сабыр төбе, сары алтын, сабыр, сабыр булырга кирәк. Аллаһ Тәгалә сабырлыкларны, сабыр кешене ярата дигән сүзләрне ул вакытта бәлки аңлап та җиткермәгәнмендер. Ә менә олыгая башлагач дип әйтим инде, хәзер үсә башлагач, төрле-төрле сынауларны үтә башлагач, сабырлыкның, сабырлык сүзенең ни аңлатканын һәм аның артыннан нәрсә барганын, ни өчен кирәк икәнлеген бик яхшы аңладым һәм инде результатлары дип әйтим, бүгенгесе көндә бар. Мин менә ничектер сабыр булырга, каршы дәшмәскә, күп сөйләшмәскә, артыгын сөйләшмәскә һәм инде минем балаларыма, гаиләмә зыян килгәндә генә, аларга кемдер тия икән, ул вакытта гына мин ничектер үземне күрсәтергә мөмкинмен. Әлегә ул яктан да көчем бар, Аллага шөкер, аларны әлбәттә инде мин сакларга тиеш, кечкенә балаларымны, гаиләмне. Ә болай ниндидер гайбәт сүзләрдән өстен булырга тырышам. Бик авыр булган вакытта, менә төрле вакыт була ситуацияләр, юынып чыгам да, бер хәзрәт өйрәткәнчә, юынып чык та, беркемгә дә бер нәрсә дә язма, каршы смс та язма, каршы да сөйләмә. Кердә, менә шул догаларны укы, киенеп ал да, юк, дөрестән дә бернинди дару да, бер нәрсә дә булышмый, догалар булышкан кебек. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Бу сөйләү барышында шундый сорау барлыкка килде. Психологлар да әйтә, бүген күп кешегә сабырлык җитми. Сабырлык һәм көчне нинди күнегүләр аша арттырырга иркә? Сез инде шушы көч һәм сабырлыкның үрнәге икән, рәхим итеп сөйләп тә китегез әле. Мин әйткәнемчә, ул сеңгән миңа кечкенәдән, тик аны развивать кына итмәгәнмен дип әйтим, русча дип әйткәндә, янәшәдәге кешеләр, дусларыңны да, янәшәдә, янәшеңдә менә шунда окружающий диләр бит, кешеләрне дә гә игътибар итәргә кирәк. Каяндыр укыдым, бик дөрес фикер дип таныдым. Янәшәңдә ике ни җүләр икән, син өченче җүләр булырсың. Янәшәңдә ике, мәсәлән, дингә якын булган кеше икән, син өченчесе булырсың. Менә шул правилаларны, шул әйберләрне әз генә генә уйлансаң, янәшәдәге кешеләрдән башларга кирәк дигән фикердә. Мөхитне сайларга кирәк име, дөресе? Әйе, дөресрәк кешеләр белән аралашырга, сабыр буласың килә икән, үрнәк алырга кирәк. Менә бу кеше ничек итеп сабыр була икән, алар белән күбрәк аралашырга, сабыр булырга дин өнди безне, буласың килә икән, сабыр буласың килә икән, шул ук догаларны укырга кирәк. Мин үземне биш вакыт намаз укучы хатын-кыз дип әйтмим. Бүгенге көндә мин әкрен-әкрен шуңа барам. Алдагысын Аллаһ Тәгалә бер үзе белә. Тик шулай да бу халәттә яшәве, гаиләбезнең әкрен генә шуңа баруы миңа бик нык ошый бүгенге көндә. Рәхмәт. Белдергән җавабыгыз өчен, Иркә. Хөрмәтле хәзрәтебез, безнең татар халкыбызда да шундый сүз бар, язмышлардан узмыш бармы соң, язмышлардан узмыш юкмы соң? Шуңа да җавап биреп китегез әле, хәзрәт йөзеннән, язмыштан узмыш бармы, хәзрәт? Әгәр дә Аллаһ Тәгалә чәчеңне сары итеп бар иткән икән, аны каралтып булмый инде. Субханалла. Әгәр дә син ак тәнле икән, әгәр дә син, мәсәлән, башка төрле Тышкы билгеләрең, кыяфәтләрең, төсең, буең, сының бар икән, ул инде Аллаһ Тәгалә биргән. Рус телендә шундый гыйбарә бар бит инде, Рожденный ползать не может летать дигән гыйбарә бар. Ягъни шуышырга дип туган оча алмас була торган тәрҗемәсе. Аллаһ Тәгалә һәр кешегә үзенекен бирә инде. Үзенекен бирә. Әгәр безнең мантыйк ягыннан гына корылса иде дөнья тормышы, без әллә нинди бәхетсез кешеләргә бәхетне бирергә тырышыр идек, шулай бит? Кайвакытта чагыштырып карыйбыз, бер гаиләдә үскән, мәсәлән. Хәтта игезәк пар аларны чагыштырып карыйбыз, берсе икенчесеннән бик нык аерыла. Кайвакытта төсе-кыяфәте белән, кайвакытта гыйлеме, фикерләве белән, байлыгы белән бит инде, шулай бит? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә адәм балаларын төрле-төрле иттереп бар иткән. Адәм балалары бер төрле була алмый, берничек тә. Ул узган гасырда булган революцияләр адәм балаларының ничектер тигезләтергә тырышу, тигезләргә тырышу, ул дөрес әйбер түгел. Аллаһ каршында, әйе, гамәле, гыйбадәте белән адәм баласы, димәк, кемнедер узарга мөмкин, әҗерлерәк, саваплырак булырга мөмкин. Ләкин байлык ягыннан кешене тигезләү ул һич мөмкин түгел. Кемдер тырышрак, кемгәдер ике-өч сәгать йоклау җитә, шулай бит? Ул көн-төн чабарга әзер. Аңа Аллаһ Тәгалә күп итеп биргән энергиясе ташып тора аңа, көче, куәте күп аның. Кемдер ул кадәр чабарга булдыра алмый. Кемдер әзрәк, мәсәлән, кемдер бераз йокымсырабрак йөри. Кемдер бераз салмаграк, шулай бит инде. Шуңа күрә булган тәкъдиргә, булган язмышка риза булырга кирәк беренчедән. Аллаһның һәр биргән нигъмәтен бәяләргә кирәк. Һәм килгән уңыш, байлык әле бөтенесе дә хәерле дигән сүз түгел. Яки килгән борчу, хәсрәт, авырлык, авыру, сырхау, алар хәерсез дигән сүз түгел. Киресенчә, алар да бик яхшы тәрбия. Шәхесебезне тәрбияләү өчен, нәфсебезне артык иркәләмәс өчен, чын кеше сыйфатларын саклар өчен кайгылар, хәсрәтләр нык ярдәм итә. Тормышны күрмәгән, нужа күрмәгән, үз тормышында бернинди авырлык, чир-фәлән очратмаган, бернәрсә өчен кайгырмаган, борчылмаган, үртәлмәгән, аларның тормышта гамьнәре дә юк, еш кына үзләрен бик тәкәббер, еш кына үзләрен бик югары куючылар бик күп. Шуңа күрә безнең халык нужа күргәннәргә зур бәя бирә торган булган икән. Нужа дигән нәрсә, димәк, адәм баласын ул нык тәрбияли. Һәм бу безнең язмышыбыз инде. Рәхмәт, хәзрәт, җавабыгыз өчен. Аллаһның рәхмәте булсын. Иркә, сезнең фикергезчә, язмыштан узыш бармы соң, юкмы? Җырлар да бик күп җырланыла бу турыда, бар да дип, юк та дип. Язмыштан узмыш язылган икән, мин менә хәзер ни үзгәртәм нәрсәдер дип, менә хәзрәт тә әйтеп үтте, миңа калса юктыр дип уйлыйм инде. Белмим, мин Теге аңа ул бит инде язылган әйбергә каршы килү була. Тәкъдиреңә, име? Әйе. Әллә нәрсә кылансак та, без бит инде Аллаһ Тәгаләгә каршы бара алмыйбыз, шулай бит, язылган икән. Коллары. Әйе, без менә без ничек кенә тырышсак та, менә менә болай булсын, менә болай булсын дип, әллә күпме акчалар түксәк тә, нитсәк тә, Аллаһ Тәгалә, ну, теләми икән, язылмаган икән, Әлбәттә инде, килеп чыкмый, аның бәрәкәте булмый дип әйтәләр инде, менә шулай ук дин әһелләре. Менә галимнәребез әйтте, берничә гамәл ризык артуга сәбәпче булыр диделәр. Шуларның берсе өйләнү, гаилә кору. И якуну фукара, әгәр дә фәкыйрь булсагыз, югнихимуллаһ мин фадлихи валлаһу васиун алим. Аллаһ Тәгалә ризыкны, димәк, байлыгыгызны арттырыр. Чөнки Аллаһ Тәгалә каршында ризык бик киң, шулай бит инде. Һәм икенче сәбәп баланың дөньяга килүе. Һәр бала үз ризыгы белән дөньяга килә. Һәм әгәр дә кемдер уйлый икән, кара әле, моңа кадәр хезмәт хакым, мисал өчен, 50 мең иде. Өченче балабыз туды, дүртенче балабыз туды. Моны ничек иттереп 50 меңне башта ике балага җиткерә идем, хәзер өчкә сузарга кирәк, хәзер дүрткә бүлергә кирәк. Нишләп кенә бетәрбез икән дип, адәм баласының математикасына еш кына Аллаһның бәрәкәте тәңгәл килми. Әгәр дә бала дөньяга туа икән, ул үз ризыгы белән туа. Аллаһ Тәгалә бәрәкәтне арттыра. Аллаһ Тәгалә тормышта тынычлыкны, иминлекне, ризыкны киңәйтә. Тормышта шатлыклар, сөенечләр арта. Шуңа күрә кеше хәтта үзе дә сизми кала, димәк, тормышының матурланып киткәнен. Инде акрын гына финал соравына да килеп җиткәнбез. Фикерләшү өлешенең язмыш вакыйгаларының, гамәлләрнең алдан билгеләнүе күрәчәк дип аңлатыла сүзлекләрдә. Махсус эзләдем һәм менә шундый аңлатма таптым. Хөрмәтле фикердәшләр, шулай да тапшыру ахырында тагын бер билгеләмә ясыйк әле үзебездән. Һәрберебезнеке төрле булыр ул. Язмыш дигән сүзгә сез нинди билгеләмә бирер идегез? Иркә, рәхим итеп башлап җибәрегез әле. Язмыш ул нәрсә? Без аның турында шундый күп әйттек, сөйләп беттек әле генә, әйме. Язмыш менә ничек язылган, шулай бара. Аны узы, аны узып булмыйдыр, әйттем бит инде әле генә фикеремне, шуңа күрә минем фикерем шундый, язмыштан узмыш юк. Әгәр дә язмыш ул җыр дисәң, җыр белән тиңләп буламы аны? Юк инде, җыр ничек инде җыр белән язмышны? Бер җирдә менеп китә. Җыр кая да. Әйе. Бер җирдә төшеп китә. Шулай салмак кына бара җыр кебек. Кыенлыклары менеп киткән тавыш тембрлары да була, төшеп киткән тембрлар да. Бер караганда җыр да була аламы? Җырның да төрлесе була инде. Бәлки сезнең чагыштыруыгыз минем өчен кызык булып тоелса да, бәлки монда дөрес фикер бардыр сезнеке дә. Рәхмәт, Иркә, җавабыгыз өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, язмыш ул нәрсә дини күзлектән рәхим итеп китегез. Әгәр дә без китаплардан карасак, язмыш турында бик эчкәре керергә тырышмаган галимнәр. Тәкъдир, аның турында диндә күп сораулар каралмаган бит инде. Ләкин без иман китергәнбез тулысынча, ышанганбыз. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәнең бул дип әйтүе шунда ук булуга димәк ишарә. Коръәндә бу турыда аятлар бар. Аллаһ Тәгалә бул димәсә бер нәрсә булмый. Аллаһ Тәгалә насыйп итмәсә без монда килә алмас идек. Шулай бит? Монда килә алмас идек, утыра алмас идек, фәлән-фәлән. Шуңа күрә моны аңларга кирәк. Без үзебез ниндидер рамкаларда, ниндидер кысаларда нәрсәдер эшли алабыз. Ләкин ул кысаны уза алмыйбыз без. Уза алмыйбыз беренчектә. Дога белән, ниндидер изгелек белән тормышыбызның бәрәкәте, тынычлыгы, иминлеге хакында кайгырта алабыз. Иншалла. Ләкин артыгын эшли алмыйбыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде хәерлесен сорарга кирәк, догалар кылырга кирәк, изгелекне күбрәк кылырга кирәк. Аллаһ каршында, кешеләр каршында үзебезне күркәм итеп тотарга тырышырга кирәк. Билгеле, болар бөтенесе үзебезгә яки яхшылык булып, яки яманлык булып кире кайта торган була. Рәхмәт, хәзрәт. Димәк, язылганыннан ерак китә алмыйбыз, ләкин дога кылып, гыйбадәттә уздырыйк үзебезнең бирелгән гомерләребезне. Рәхмәт, шушындый матур ноктада фикерләшү өлешен тамамлап, аның тагын да кызыклырак ахыргы нәтиҗә өлешен аяк басыйк әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, нәтиҗә өлеше болайрак башкарыла. Хөрмәтле фикердәшләр, янәшә утырган фикердәшенә бүгенге сөйләшүдән чыгып яки тормыш юлына, эшчәнлегенә бәйле бер сорау бирергә тиеш. Хөрмәтле Иркә, һәр кешенең дә борчып йөргән бер дини соравы күңелеңдә була ул. Хөрмәтле хәзрәтебез янәшәдә, рәхим итегез. Ә хөрмәтле хәзрәт, сезгә инде аңлашыла, Иркәнең тормыш юлынамы, бүгенге язмыш темасына бәйлеме, бәлки инде иҗатына бәйледер, бер сорауны аңа яудырырга кирәк булачак. Иркә, рәхим итеп сездән башлап җибәрик, бер дини сорау хәзрәтебезгә, рәхим итегез. Менә мондыйрак сорау, ничек итеп матур иттереп бу сорауны бирергә, аңлаттырып. Мәсәлән, менә минем бу өлкәдә эшләгәч тә танышларым күп, дусларым дип кычкырып әйтергә яратмыйм, танышларым күп. 5 вакыт намаз укучы, мәчетләргә йөриләр, җомга мәчетләренә. Без инде дин әһелләрен һәрвакыт кечкенәдән үк үзебез, әле мин намазда булмагач үзем, бер башка өстен итеп күрәбез. Аларга хөрмәт бик зур. Тик менә шундый намаз уку, ураза тоту, аларны әлбәттә дөньяга чыгару. Менә бу, менә мин бүген монда бардым, мин бүген тегендә бардым, менә мин, карагыз, менә шуның хәтлек акча бирдем, менә моның хәтлек мин ураза тоттым, менә шуны ашыйм хәзер. Ул әйберләр билгеле. Ул гына түгел, ә ярдәм итү ягыннан болай, экранга түгел, камерага түгел, алардан бик, мәсәлән, бик күренми. Эчке халәтләре дә бигүк чиста дип әйтмәс идем. Кайбер кешеләрнең гайбәт сөйләү күп, кеше тикшерү күп, көнләшү күп. Менә андыйларны санап китсәң күп инде, шулай бит? Ә менә шундый кешеләр бар, шулай ук танышларым, алар намаз укымыйлар, мәчеткә җомга вакытына барсалар гына, корбаннар, менә гает бәйрәмнәренә йөрсәләр, генә инде бик теге кереп китмәгәннәр анда, барып җитмәгәннәр дә үкенгән, но аларның йөрәкләре, күңелләре шул хәллек чиста, һәрвакыт ярдәмгә ашыгып торалар. Ярдәм итәләр инде балаларга, аның турында сөйләмиләр кешегә. То есть, ә менә теге мин, мин диндә, мин дигән әйбер модага кереп китте, шул хәллек нык. Башка кешеләрдән без аларны өстен күрәсе урынга, алар үзләрен безнең янда бер баш өстен куеп, ничектер түб өстен карау бар. Менә шундый инде масаю, мин бит менә шундый, менә шундый кеше, мин мәчеткә йөрим, менә мин намаз укыйм, миңа башка төрле карагыз, мин өстенрәк сездән дигән фикерне үзләре бирәләр. Шуңа күрә уйланулар күп, ни өчен менә теге күңеле бик чиста, бик күңеле чистаның, ул менә бик добрый кеше, мәсәлән, андый бар минем дөрестән дә. Но дуңгыз итен ашамасалар да, татар кешеләре булса да, менә мәсәлән, кайвакыт бәйрәмнәрдә алар теге әйберне куллану ягы бар инде. Но күңелләре бик чиста, тотып кочасы килә андый кешеләрне. Алар шундый әз хәзер, шундый менә чиста күңелле, ярдәмчел кешеләр шундый әз. Но алар барып җитмәгәннәр әле менә намаз укыган нигә. Менә мондый әйбергә карашыгыз ничегрәк, ничек безгә үзебезне тотырга, ярыймы кайвакыт, менә шул мин диндә, миңа хөрмәтегез башка төрле булсын дигән кешеләргә катырак итеп әйтеп куярга ярыймы, рөхсәт биреләме, яисә тагын дәшмичә генә, сабыр гына, шулай булсын дип китеп бара кирәкме, яисә аларны әз генә генә катырак итеп әйткәндә, мишәрчә үземчә урыннарына утыртырга ярыймы андый кешеләрне дип әйтим мин. Менә шундый соравым. Аңлата алдыммы фикеремне, юкмы, белмим, но мине бу әйбер борчый. Бердән Хәсән әл-Басри дигән зур галимнән түбәнчелек хакында сораганнар. Нәрсә ул түбәнчелек? Гарәп телендә әт-таваду. Өеңнән чыккач, беренче күргән кешене үзеңнән хәерлерәк дип уйла. Менә бу түбәнчелек ди. Ягъни шайтан да булыр, шайтан әйткән, иблис әйткән, әнә хайрун мин, мин аңарга караганда хәерлерәк дигән сүз шайтанның Адәм галәйһиссәламгә карата әйтелгән сүзе. Кешеләр арасында андый сүз булырга тиеш түгел. Мин аңа караганда хәерлерәк. Алла Тәгалә белә, кемнең хәерлерәк икәнен, шулай бит инде. Беренче. Икенче, Ибн Халдун дигән тарихчы булган гарәпләрнең, урта гасырларда яшәгән, шул әйтеп калдырган. Элек-электән гарәп халкы дөя ите ашады. Дөядән алдылар көнчелекне, усаллыкны, дигән инде. Төрки халыклар ашады ат итен, дигән. Аттан алдылар көчне, чыдамлыкны, дигән инде. Европа халкы ашады дуңгыз итен. Нәрсә алган дуңгызны? Дуңгыздан әйтелә анда әд-диясә, дәйюслекне алды. Нәрсә ул дәйюслек? Галимнәребез берничә төрле аңлатты. Беренчесе, хатыныңның бозык эшләренә күз йому, риза булу. Әйдә, ярар, мәсәлән, синең хатының хәмер эчте, әйдә, башкалар эчә бит әле, минеке дә эчсен, ярар, әйдә, кул селтәү һәм башкалар. Һәм кайбер галимнәр әйттеләр, димәк, көнләшүнең булмавы, дәйюслек. Ягъни көнләшүдә хәер бар икән, әгәр дә ул рамкада булса. Чөнки көнләшүнең дә үзенең дәрәҗәсе, үзенең урыны бар. Шуңа күрә инде бу бик кызык мәсьәлә. Һәм Ибн Хальдун әйтә, Африка халкы ашады ди маймыл ите. Маймылдан алдылар ди күңел ачуга ярату, күңел ачуны яратуны. Шул сыйфатын алдылар ди, үз иттеләр. Һәм сорау бирә, нәрсә ашыйбыз хәзер ди? Нәрсә ите ашыйбыз? Урта гасырларда ук тавык ите арзан булган икән. Бик тәмле ди тавык ите һәм арзан ди, шуны ашыйбыз ди. Аннан нәрсә алабыз дигәндә, тавыктан нәрсә алып була инде? Ул ни оча белми. Бераз күтәрелеп китә дә егылып төшә инде бичара. Һәм әйттеләр, кытаклый гына белә. Кытаклый белә. Шуңа күрә без хәзер тавык кытаклаган кебек сөйли генә беләбез, ә гамәлебез юк, диделәр галимнәр. Шуңа күрә ат итен ашыйк, тавык ите урынына. Күп сөйләшмик, күбрәк эшлик, гайрәтле булыйк, көчле булыйк, эшчән булыйк, тәкъва булыйк һәм тыйнак булыйк. Хәзрәтебез, янәшәдә җырчы Иркә, сезнең аңа нинди соравыгыз бар, рәхим итегез. Халык өчен күп кешенең һөнәре бик мөһимдер, мәсәлән. Без инде алай караганыбыз юк. Безгә шәхеснең үзе мөһим. Аның гаиләдә кемнеңдер кызы, кемнеңдер оныгы, кемнеңдер әнкәсе, кемнеңдер җәмәгате, киләчәктә бәлки дәү әни булуы, дәү әти булуы мөһим. Гаилә өчен. Чөнки ислам динендә кешегә бәя бирелгәндә аның һөнәренә карап бәя бирелми. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, сезнең иң хәерлегез гаиләсенә хәерле булган кеше. Мин дә гаиләм өчен хәерле булучы ди. Ягъни гаиләсендә ул ничек? Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шундый бер матур хәдисе бар. 11 хатын җыелышты ди. 11 хатын җыелышты. Һәрберсе үз ирен сөйләде ди. Шуның җиденчесе әйтте ди, шул 11 хатынның җиденчесе Зәүҗи ин дахала фәһд ва ин хараҗа әсәд. Ирем өйгә кайтса песи инде менә. Песи. Тыныч, ипләп кенә йөри инде, йомшак кына. Ва ин хараҗа әсәд. Өйдән чыгып китсә ди, арысланга әверелә ди. Ва ла ясәлү амма ахид. Миңа тапшырган әйберләре хакында бер дә төпченеп, аптыратып йөрми ди. Ягъни ышанган, миңа әманәт кылган, ягъни сорап, бәйләнеп, нәрсәдер хата, кимчелек эзләп йөрмәс ди. Һәм шуңа күрә инде миңа калса, хатын-кызның иң күркәм урыны ул гаилә, шәригать күзлегеннән. Сезнең гаиләгез, балаларыгыз дингә карата, гаиләгезнең киләчәге, тәрбиясе, җәмәгатегез, кызларыгыз, әйтик, дингә карата мөгамәләләре ничек, киләчәктә аларны кем итеп, кем дип күрәсез, ниндирәк итеп күрәсез, иншалла. Нинди хыялларыгыз, нинди өметләрегез бар балаларыгыз хакында? Рәхмәт, хәзрәт, Иркә, рәхмәт итегез. Балалар ничектер үзеннән дә яхшырак булырга тиеш дигән фикерне дә миңа әйткәннәре бар. Кызларымны әйткәнемчә, әтиләре дә инде һәр кечкенә кызларыбыз, берсенә уртанчысына Әминәмә, Әминәбезгә 10 яшь, Сөембикәбезгә 8 яшь, Айсылуыма инде 21 яшь тулды. Айсылуым буенча тамашачы да күз күзәтеп, күреп бара. Тәрбиябез начар бирелгән дип әйтеп булмый. Чәч буяу, әллә ниләр кыланып, кирәкмәгән нәрсә эчеп дип әйтим инде, андый нәрсә гомумән бездә юк. Баламның, әлбәттә, кызларымның иң мөһиме безнең диндә булган, ислам динендә булган кешеләргә кияүгә чыгуы. Һәм кияүгә чыкканчы тәртипле, матур итеп кенә аңладыгыз инде нәрсә турында әйткәнемне, теләде кая йөрмичә, начар юлларда йөрмичә, кешегә ярдәмче булып, итагатьле булып, чын татар мөселман кызлары булып кияүгә чыксыннар иде дигән фикердә мин ана буларак. Иремнең, тормыш иптәшемнең, иремнең Артурның да фикерләре шундый, шуңа күрә без бөтен кешебезне куябыз кызларыбызны киләчәктә шул диндә булган кешеләргә кияүгә бирергә. Без бу инде күп кенә кешеләрнең хыялларыдыр, әлбәттә, ата-ананың. Икенчедән, алар дөрес балаларына тәрбия биреп, шулай ук бу әйберне дәвам итсеннәр. Олы кызым инде шул направление, шул юнәлеш белән бара кебек, Аллага шөкер, аңа үзем дә сокланып куям. Кайбер әйберләрне әле ул мин дә төзәтеп куя, кызым, олы кызым, рәхмәт аңа бик зур. Монда утыруымның сәбәпчесе дә олы кызым, беләсезме, миңа караганда балаларым тәртиплерәк, чистарак, менә шундый мин инде икенче тапкыр, икенче тапкыр кияүгә чыктым. Аларның тормышларында бер генә ир-ат булсын ие, гомерләренең ахырына хәтлек мәхәббәткә чумып, матур итеп балаларым яшәсеннәр ие. Һәм инде миңа, әлбәттә, балаларымны, кызларымны тәрбияләргә җитди, акыллы, төпле тормыш иптәшем Артурым кирәк. Шуңа күрә Артурымның әнә шуннан исән-сау әйләнеп кайтуын телим. Һәм инде кызларыбызның бөтенесен матур итеп кияүгә биреп, никахларында матур итеп утырып бергәләп, менә шундый киләчәкне үземнең күрәм, хыялланам. Алла теләсә, болар барысы да чынга ашыр дигән уйда, фикердә, теләкләрдә калам. Менә шулай балаларымның киләчәген мин шундый юнәлештә күрәм. Рәхмәт иркә җавабыгыз өчен. Хәзрәт, сез җаваптан канәгатьме? Амин, шулай булсын. Амин. Мөхтәрәм фикердәшләр, тапшыруда катнашканыгыз өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез һәм матур, хәерле, нәтиҗәле тапшырулар булсын иде дигән теләктә калабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге фикер тапшыруын караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез һәм кабаттан бүгенге чыгарылышта кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дөньяви фикерне тәкъдим итте популяр җырчы, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Иркә. Сезгә бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Иң мөһиме менә студиягә, хәзрәткә дә бик зур рәхмәтләр. Бик матур фикерләр әйтеп, уйландырыла торган фикерләрегез өчен бик зур рәхмәт. Безнең өчен бу бер яңалык булды. Рәхмәт. Киләчәктә сезнең белән күрешергә насыйп итсен. Яңа дөрес фикерләр белән күрешергә насыйп итсен. Инде тамашачыларга да, телевизор караучыларга теләгем бәхеттә, куанычта, бәрәкәтле тормышта яшәргә Ходай сезгә насыйп итсен. Амин, шулай булсын. Дини фикерне тәкъдим итте мөхтәрәм имам хәзрәтебез, мәркәзебезнең Рахматуллах мәчете имам хатыйбы, телеканалыбызның якын дусты, тапшыруыбызның даими эксперты Рөстәм хәзрәт Ясәвиев. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә кылган гамәл-гыйбадәтләребезне кабул әйләсен. Исәнлек, саулык, тынычлык, иминлек, муллык, бәрәкәттә Аллаһ кушканча гомер итәргә һәммәбезгә насыйп әйләсә иде. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Ә без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз.